Biz Hijirşe Elfiye Abzallı'na bağışlanan kitabını təqdim etуе bağışlап оештырылған матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Нурия Миңнәхмәт кызы Хашимова Татарстан Республикасы Президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры. Зөлфия Гомәр кызы Нигъмәтҗанова Абзалова, Җырчы Әлфия Абзалованың иҗатын саклау һәм үстерү фонды президенты һәм Рөстәм Мөхәммәдин улы Сәрвәров, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният эшлеклесе һәм продюсер. Нурия ханым, иң беренче булып сүз сезгә. Киләсе елда бит Әлфия апа тууга 90 ел тула, шуңа күрә аңа багышланган инде булса чаралар циклы бармы һәм фонд белән алып барыла торган эшчәнлегегез хакында? Рәхмәт. Хәерле көн барыгызга да. Шуннан да инде безнең Татарстан Республикасының мәдәният фонды безнең шәхесләребезнең иҗатларын мәңгеләштерүдә, аларның һәрбер чараларда бик нык катнашып, бик зур эшләр башкарабыз. Менә инде бүген без сезнең белән Әлфия Абзалованың иҗаты турында, аның чыккан китаплары турында, аның шәхсе турында сөйләшергә җыелдык. Безнең менә Әлфия Абзалова фонды бар бит инде, аның җитәкчесе, аның кызы Зөлфия ханым Гумеровна. Без бу фонд белән безнең мәдәният, президентның мәдәният фонды бик тыгыз элемтәдә эшли, яши. Менә без быел инде безнең киләсе елга 2023 елда күренекле шәхсебезнең, яраткан җырчыбызның 90 яшьлек юбилее. Шушы уңайдан безнең бик күп чаралар үткәрелү көтелә. Шулар арасында безнең фәнни гамәли конференция да бар. Бу без моны бик кирәк дип таптык, чөнки безнең җырлар турында, җыр башкарылу турында бик сөйлибез, конференциялар бик юк дип әйтәсем килә, һәм без шушыны киңрәк масштабта Мәдәният министрлыгы, Салават җыр театры һәм безнең мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды белән берлектә шушы конференцияне үткәрергә җыенабыз. Һәм инде бу әле берсе генә әйтеп үтәрләр, бик күп чаралар үткәрергә җыенабыз. Әлфия апа инде ул татар мәдәниятендә бик тирән тарихи эз калдырган шәхес. Аны бөтенебездәген беләбез, яратабыз, аның җырларында үстек. Шәхсән мин Әлфия апаны үзем белә идем. Аның шул кадәр дөрес, акыллы кеше икәненә сокланып туеп булмый иде. Чөнки ул бер кайчанда гайбәтләрдән ерак торды. Ул үзенең иҗатына, үзенең халкына, тамашачысына бик тугры булып яшәде. Соңгы елларда инде бигрәк тә тыгыз аралаштык. Безнең инде хөрмәтле җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Салават Зәкиевич һәрвакыт безнең шәхесләребезне, олы яшьтәге җырчыларыбызны барлый, аларны хөрмәтли. Һәм инде ул Әлфия апаны да соңгы көннәренә кадәр үзенең театрында эшләтте һәм аңа тагы да яшәргә көч бирде дип әйтәсем килә. Аңа мин бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Чөнки без шәхесләребезне барларга тиеш, без аларны хөрмәтләргә тиеш, аларның иҗатларын барлап буыннардан буыннарга җиткерү безнең ул төп бурычыбыз дип саныйм мин. Шулай ук инде Әлфия апаның менә китабы дөнья күрде. Ул китап турында сезгә әлбәттә Зөлфия ханым сөйләп китәр. Шулай иттереп мин сүземне тәмамлыйм. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Без тагын бер кат әйтәм, без шәхесләребезне барлыйк, бергәләп, бер юнәлештә эшлик һәм безнең республикабыз беренче урыннарда тора, бөтен яктан дагы безнең көчле халкыбыз бар, безнең көчле президентыбыз бар. Без бер юнәлештә, без шундый толерант республика, шулай бергә матур иттереп, бер фикердә, бер юнәлештә эшләп матур нәтиҗәләргә ирешергә язсын. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт сезгә. Зөлфия апа, сүзне сезгә тапшырам. 2019 елда бит инде әле китапның татарча версиясе чыкты. 2021 елда инглиз телендә һәм ниһаять рус телендәге версиясе дә аның нәшр ителде. Аларны да менә журналистларга һәм коллегаларга күрсәттек. Әле китапларның тиражлары нинди, аларны кем нәшр итте һәм аларның менә ул структура ягыннан бер-берсенә охшашмы, дубляж вариантымы, я булмаса һәрбер вариантта, мәсәлән, татарчасында, русчада булмаган ниндидер үзенчәлекле эксклюзив материаллар бармы? Хәерле көн, кадерле дуслар, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Чынлап та әйтәсем килә,
Рәхмәт бик зур Нурия ханым, Рөстәм, бөтенегезгә вакыт табып килдегез. Шундый зур хөрмәт белән китап турында әйтәсем килә. Бөтен китаплар менә татар телендә чыгарылган китапның ни аермасы бар монда, чөнки өч бүлек бар. Беренче бүлектә әни үзе язган «Үзем турында» дигән китапны тәрҗемә эшләдек. Аннары аның коллегалар аның турында хатирәләр, истәлекләр һәм монда нотны текстовой материал дип атала. Ноталар 100 җыр Әлфия Авзаловның репертуарыннан һәм шушындый MP3 диск. Менә бу татар телендә чыгарылды 19 елда. 21 елда һәм безнең үтте презентация бик матур үткән иде. Казан ратушасында бик шундый матур булып үтте, субханалла. И менә инглиз телендә чыгардык. Чөнки беләсез, чит илләргә күп җирдек, эшләдек, янда күбесе бик кызыксыналар иде. Менә Әлфия Авзалованы беләбез, ишеттек. Татарлар кемдер, алар молодецлар инде, чит илдә яшәүче татарлар. Алар тырышалар үз балаларына татар телен өйрәтергә, әмма ләкин кайберсе белми. Ләкин алар телиләр белергә, үзләренең тарихларын, менә Илһам Шакиров турында күбрәк белергә, Әлфия Авзалова, икенче шәхесләр турында. И шуңа күрә безнең идея, менә Рөстәм Сарваров белән уйлаштык та, әйдә англишчә эшлибез, инглишчә. Менә шушындый китап чыкты. Монда күбрәк инде әни үзенең бала чагын язган, менә шушы «Үзем турында» дигән китап чыкты, тәрҗемә эшләдек. Хәзер инде менә рус телендә чыгардык, гафу итегез. Рус телендә монда нинди шулай ук тәрҗемә эшләдек «Үзем турында». Икенче бүлегендә аның коллегалар сөйләде, ничек гастрольгә бергә җөргәннәр, анда кызык шундый материаллар бар. Һәм инде монда яздылар безнең яшь җырчылар үзләренең фикерләрен. Менә күбесе хәзер җырлыйлар Әлфия Авзаловның репертуарыннан җырларны. Мин шуңа бик каты рәхмәт әйтәсем килә. Бик матур иттереп җырлыйлар. Кемдер теге заманча, кемдер традиционный дигәндәй. Менә шул җырчылар, монда бик күп җырчылар үзләренең ничек әйтим, отношениясын күрсәттеләр репертуарга. Шуңа күрә менә алар инде үзләре яздылар. Монда Филүс Кагиров та бар, монда Илгиз Шейхразиев, монда Мухутдинов, Алмаз Хусайнов, Гүзәл Уразова. Монда бөтен Филүс Кагировлар әйттем буга инде. Алар үзләренең фикерләрен яздылар. Минемчә бик кызык булырга тиеш. Рус телендә тәрҗемә эшләдек, чөнки бик күп безнең урыс мәктәпләре, гимназиялар, алар да бездән сорадылар, ни эшләп сез тәрҗемә эшләмисез? Безгә дә кызык, без бит Татарстанда яшәгән балаларны үстерәбез. Шуңа күрә Татарстанда булган шәхесләр турында күбрәк китап безгә дә кирәк дип, шуларның дөрес тә инде ул. Шуңа күрә менә чыгардык. Субханалла, рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Тагын бер әйбер күрсәтәсем килә. Менә монда инде без чыгардык. Былтыр 21 елда чыгардык нотно-текстовой отдельный альбом. Менә шушы музыкальный мәктәпләргә, училищеларга, консерваторияларга, институтларга бик файдалы әйбер. Һәм
ничек әйтем, хәвәскәр самодеятельностьларга бик файдалы кем тырыша инде үзебезнең татар музыкасын, эстрадасын поддержать итәргә инде. Һәм без чыгардык инде MP3, аларны минемчә Рөстәм бик матур итеп әйтәчәк. Үзе, чөнки Рөстәм үзе чыгарган кеше, менә бөтен продукция алар чыгарды. Әле китапларны каян алып була һәм аларның тиражлары турында да әйтеп китсәгез. Тиражлар, Рөстәм, син тираж турында әйтәсеңме? Алар инде сиңа кагыла. Ярый. Ярый, тираж турында әйтим. Менә татар телендә безнең чыкты 1000 тираж. Беләсезме, дөресен әйткәндә калды, наверное, 20 китап. Чөнки без шушы елларда безнең фестивальләр үткәндә җирдек районнар буенча 7 зонага бардык инде. Теге авыллардан килделәр фестивальгә, отборочный турга. Шунда РДКларга бирдек, мәктәпләргә, библиотекаларга тараттык. Менә шулай итеп безнең әс калды. Демәк, татарча вариантын табып Татарча булмый. вариантны тагын чыгарасыбыз килә. Китаплар гомумән алар сатуда юк. Алар күбрәк менә шу бүләк итеп һәм сораган теге мәктәпләргә ниләргә таратабыз инде. Сатуда юк әле. Инглизчә һәм русча китапларның тиражы турында да әйтеп китсәгез. Инглизчә чыкты 500 и русча чыгардык 500-не. И шуларга ничек әйтим? Иң башта сразу әйтәсем килә рәхмәт сүзләрен. Бу китаплар да булмас иде, бер нәрсә дә булмас иде. Шушы поддержка, безнең президент поддержкасы булмаса, Азгат Ахметович Сафаров фонды белән, вот Нуриян Нурахметовна белән һәм мэриядә булышты безгә. Беләсезме, мәдәният министрлыгы һәм Слава Закиевичның театры бик күп өлешен кертте. Һәм инде бөтен фонд поддержки культуры при президенты менә гафу итегез, русча әйттем. Мин өйрәнәм генә бит әле. Дөрес әйтергә. Ну, шулай итеп, бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Минтимер Шәрипович та катнашты. Шуңа күрә бөтенесенә бик зур рәхмәт. Алар булмаса, сез булмасагыз, хөкүмәтебез булышмаса, бер чарада булмас иде. Шуңа күрә сүзне менә Рөстәм ничек чыгардык без аны. Миңа бирелдеме? Дуслар, менә нәрсә әйтергә кирәк, җырчыларыбыз турында Аллага шөкер бик күп китаплар чыга. Һәрбер җырчы үзенең китабын чыгара дип әйтергә, ләкин Әлфия апа китабы аларның бөтенесеннән аерылып тора, чөнки ул документаль художественный рәвешендә язылган бик йотлыгып укый торган китапларның берсе дип әйтергә кирәк. Ул теге фотоальбом гына түгел, күп кенә китаплар фотоальбом рәвешендә чыга. Әлфия апаның ул инде китап рәвешендә. Һәм инде менә 3 төрле китап, өчесе дә алар аерыла. Чөнки менә русчасы белән татарчасы, русчасында тагын бик күп кенә безнең җырчыларыбызның теге искә төшерү ниләр язылган инде. Һәм инде русчасы, инглизчәсе шулай ук аерыла, татарчасы шулай ук аерыла. Шуңа күрә алар төрле рәвештә язылган. Анасы менә безнең нәрсә әйтәсе килә, тагын икенче адымыбыз менә шушы Әлфия апаның китабына нигезләнеп, аның киносын төшерәсе килә инде. Ул сөйләшүләр бара, бәлки менә шушы безнең президент ярдәме белән һәм башка ярдәм фондлары белән Әлфия апаның шушы бик тә үзенчәлекле булган биографиясе, шушы биографияга нигезләнеп, аның киносын да төшерсәк, аның бөтен халык карары дигән фикердә торабыз. Әле менә без Казакстан, Үзбәкстаннарда җырып кайттык, анда да Әлфия апаны беләләр, таныйлар, һәм инде алар да сорыйлар, алар турында хәбәрләрләр дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә Әлфия апаның әле менә бу моның гына бетми, әле башлана гына дип әйтергә кирәк.
Рәхмәт сезгә, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Татар-информ. Информ Рүзилә Мөхәммәтова. Әле менә шушы китаплар чыкты, тагын ниндидер продукция чыгарылырга планлаштырыламы? Бәлки әдәби әсәрләр формасында булыр, бәлки Илгизанда бер спектакль куйды Курчак театрында, бәлки тагын ниндидер башка театрда спектакльләр рәвешендә. Гомумән тагын нинди рәвешләрдә Әлфия апаның иҗатын һәм үзен пропагандаларга мөмкин? Рәхмәт, бик зур. Безнең планнарда бар инде тагын спектакль куярга, музыкаль спектакль булыр дип ышанабыз. Әлегә планга керттек, ничек булып чыгыр белмибез. Һәм менә Рөстәм белән без сөйләштек, безнең тагын бер хыялыбыз бар. Татарча караоке Әлфия Авзалованың репертуарыннан чыгарырга. Беләсезме, күбесе бит җырлыйлар аның җырын, яраталар. Шунда караоке булса иде дип бөтен сәйтеләр, ирдекаларда, беләсезме? Алар үзләренчә тырышалар. Ничектер менә шуны, менә һәм бәлкем менә Рөстәм белән кичә генә сөйләштек. Әни турында фотоальбом чыгарырга, менә теге өйдәге архивлар да бар бит әле. Анда җин шаян, ничектер, беләсезме? Аның турында әле пока уйлап кына йөрибез. Бик яхшы булыр иде, конечно, 90 еллыгына шуны чыгарсак. Алла бирсә. Зөлфия апа, тагын бер сорау. Киләсе елның 15 гыйнварында бит инде Әлфия апаның туган көне, менә нәкъ көнендә нинди булса чара булу көтеләме? Алла буйрган булса, 20 январда булачак большой концертный зал Сайдеш булачак. Анда безнең юбилей концерты, Әлфия Авзалованың 90 еллыгына багышланган концерт. Анда Алла бирсә көтәбез кунакларны, карарбыз ничек булыр хәзерге дөньяда. Алла бирсә бөтен нәрсә яхшы булыр дип ышанабыз. Һәм менә зур кунакларны көтәбез. Җырчылар, кем әни белән дә җырлаган, һәм инде әни геләйтә иде мәрхүм Кәем, аның сүзе инде ул. Яшьләргә юл бирергә кирәк. Шуңа күрә яшьләргә күбрәк игътибар бирәбез. Дәвамы булсын. Демәк, киләсе елның юбилей чаралары 20 гыйнвар көнне старт алачак. Старт алачак һәм менә онытты. Ярый әле сез карагыз, субханалла. Менә әйтәсем килә, безнең отборочный турлар, 3нче халыкара фестивальнең отборочный турлар башлана. Март аеннан башлап, һәм октябрь аенда булачак безнең гала-концерт, Алла бирсә. Гастрольләр булачак. Гала-концертның һәм юбилейный концертның Мәскәүдә һәм Татарстанның, без уйладык, Татарстан буенча безгә ул яшьләрне күрсәтеп, гала-концертларны һәм багышланган әнинең 90 еллыгына багышланган концертын бергә күрсәтәсебез килә Татарстан буйлап. Чаллыларда, Әлмәтләрдә, Алла бирсә, исән сау гына бөтенебез булыйк. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булса, Мөршидә Кыямова. Идел журналы Мөршидә Кыямова. Менә монда фикер яңгырады бит кино төшерү турында, әйме? Нәфис фильм дип уйлыйм инде. Нәфис фильм, әлбәттә. Менә аның сценарий авторлары кем булачак, күз алдында тотасызмы? Һәм сорау тагы кызына, менә сез аңар ошаган бит, әйме? Шушы Нәфис фильмдә үзегез әниегезнең образын уйнарга җыенмыйсызмы? Андый тәкъдим булмадымы? Әле алар сер хәзергә. Сер шуңа күрә. Беләсезме? Менә Салават Закиевич концертында да әйтте. Тере Әлфияны күрәсегез киләме? Әнә ул ди, утыра залда дип. Әйткәне мин оялдым инде. Уфалла, Салават Закиевич, нишләп шулай әйтәсең син? Ну, ошагансың ди. Кыяфәтең нәг инде шул ди. Мин бит әзрәк теге тазарак, битем дә шулай дип әйткән. Ничә җырактан нәк Әлфия апа.
Білесізме, қызық сіздің сұрауыңыз, рахмет сізге. Білесізме, мен өзім артист кіші, дұрысыңын айтканда, Марсель Хакимовичта да оқыдым. Дипломым да бар. Но мен сайладым тігі ғайләні, шуңа көрі артистлықтан кетіп бардым мен. Но әмәләкин мен әни білән эшләдем, Аллаға шүкір. Менім 10 ел почти эшләдем әни білән. Аның концертларын алып бардым, бірге жырладық біз аның білән. Ну, қорт вақытын ғына ойнасам енді тегі үлкен әби ролі меңа, наверное, болыр. А вообще, бек ұшаған әниге менім ұлы қызым. Әниге, міне, еш вақты, нәқ. Ұлы қызым, ну, ол да қортайып бара уже, афу етіңіз. Ну, кино шығар деп ойлайым, алла білсе, міне, Рүстем. Біздің шәхісләребіз көп ойнарға шоған көрі, оларда бір нендей проблем жоқ, проблемалар болмaz. Сценарий авторы турында да сұрадылар. Сценарий авторы пока белгілі түгіл. Біз Рүстем білән аның турында тоже кеңешләштік. Көз көрір, аның үшін бітең башта поддержка керек. Өзіңіз білесіз, кино түшіру бик ең зор бәйәлі, бик затратный, анда бик көп ақша керек. Әне айтмышлы қылды болды кино болмасын. Ләкин мен ойлаймын да, менә бу Әлфия турында кино, ол коммерческий яқтан да оңашлы булырга тиеш. Мондай гына түгел, шуңа күрә ол үзен акларга тиеш дип мен ойлаймын. Һәм шулай булырга тиеш, һәм шулай булыр да. Алла берсә. Нұрия ханым, сіз неше ойлайсыз? Менә сезнең фикерегезне беләсем килә. Әлфия аны яраталар. Бу бик матур фикер, дөрес фикер. Алла бирсә, бу тормышка ашыр дип уйлыйм мин. Тормышка ашыру бездән торган, без эшләрбез, Алла бирсә. Алла берсә, бик зур рәхмәт. Рахмет тагын сұрауларыңыз болса, рахмет деп. Мөмкин булса, Әлбәттә. ишетүемчә, белгәнемчә, 18 гыйнварда Әлфия Абзалованың русча версия китабының презентациясы булачак Милли китапханәдә. Менә шуның турында тулырак әйтәсез. Ноябрь. Гыйнвар, най. Всё, гафу. Мин уже 90 еллыгында концертта утырам уже, БКЖда. Яланып. Рәхмәт, Әлфия, бик зур рәхмәт. Оныттық, нишләп бүгін жиылғанымызны. Мин оныттым инде, мин. Мин әйтәсем килә 18 ноябрьдә, сәгать 6-да Национальный милли библиотекада Пушкина 86-86, анда булачак безнең презентация, бик матур презентация булырга тиеш. Бөтенегезне чакырабыз, кызык булырга тиеш. Менә хәзерге вакытта без ничек әйтим, тырышабыз бөтен әйберне әзерләргә. Шушы җомга көнне, матур көнне көтәбез килегез. 18 ноябрьдә сәгать 6-да кичке. Рахмет Йосын. Тагын сұрауларыңыз болса, рахмет деп. Хәерле көн, Шәһри Казан Эльвира Шакирова, Зөлфия апа. Сез бит инде әйттегез, яшьләр Әлфия апаның җырларын җырлый дип. Сезгә ошый яңартылган, яңа сулыш бирелгән версияда да алар сездән рөхсәт сорыймы? Моны башкару өчен. Кемдер сырый, кемдер сорамый. Менә Эльмира Калимуллина миңа шалтыраткан иде бер 2 ай элек. Ул әйтә, Зөлфия апа, менә минем җырлыйсым килә, картаямын исең кирәк. Ничек уйлыйсың? Мин әйтә, ул беләсезме, шундый матур җырлады. Мәскәүдә без булган идек. Февраль аенда Мәскәүдә Асадуллаев йортында концерт биргән идек. И шундый наура үтте. Күбесе безнең тамашачылар
Мәскәү тамашачылары әйттеләр, шул хәтлек матур тембр белән җырлады. Без ди күзебезне җомгач, менә нәкъ Әлфия апа җырлый дип әйттеләр. Беләсезме, шуңа күрә әйтәсем килә, кемдер киңәш сорый, кемдер сорамый, кемдер матур җырлый, кемдер, ну, ничек әйтим, дөресен әйткәндә, беләсезме, барыбер яшьләр тырышалар үзенчә ничектер, аранжировкаларны яңартып. Мин аларны да бик, ничек әйтим, хөрмәт итәм. Чөнки бөтен эш кем ничек күрә, кем ничек ишетә, у каждого есть свой зритель. Бөтен кешенең бар үзенең тамашачылары. Шуңа күрә мин только за. Рәхмәт Ясин. Рөхсәт сорамасалар ачугыз килмәйме? Мин Кәләмисезме? Мин вообще ачулы кеше түгел. Мин, беләсезме, без Салада кич белән бер жюридә утырган идек. И ул миңа әйтте, так, менә бу хатынны бер кашын да алмагыз жюригә, чөнки аның белән возможность юк. Бөтенесе жюри, бөтенесенә 10 балл куя, ул бөтенесен ярата, алай булмый. Конкурс булырга тиеш дип, шулай әйттереп. Ну, шаяртып әйтте инде, естественно. Әтеге яратып. Шуңа күрә, менә шулай. Рәхмәт. Әлфия апаның репертуарындагы бүтән җырлар да шушы китапларга кергәнме һәм бөтенесе яздырылганмы? Әле тагын ул юнәлештә эшлисешләр бармы? Әле нотага салынмаганнары бәлки. Ой, бик яхшы сорау. Хәзер әйтәсем килә. Ул менә хәзер санап барабыз. Менә Гүлназ безнең утыра. Тагир, менә әйтәсем килә. Хәзер исследование ясыйбыз. Бик күп. Беләсезме, рус телендә җырлаган 8-9 җыр. Менә санадык. Шундый җырларны, например, мин үземдә исемдә Журавли венгерский җырны, но рус теленә тәрҗемә эшләнгән. Шуны җырлады. Аннары «Я люблю свою землю, родные края». Мин аны үземдә ишеттем, Волгореченька, ну, анда бик күп. Лебединая верность. Шуларны җырлый. Шуңа күрә, так, вопрос у нас был о чем? Менә монда 100 җыр, флешкада 100 җыр. Да, менә, Алла беләрсең, ковидные последствия. Менә әйтәсем килә, шушы флешкада 100 җыр. Аның 1000-гә хәтле, Алла берсә, исән сагына булсак, без тагын Рөстәм белән аны да планга куйдык. Күбрәк аның яңа ишетелмәгән җырларын тоже ничектер язарга һәм нотно-текстовой материал чыгарабыз, Алла берсә. Безнең планнар күп, Рөстәм әфәнде белән. Караоке эшләнә башлады инде. Менә башлыйбыз караоке, кино, җыр. Безнең планнар күп. Безгә Ходай Тәгалә исәнлек, саулык бөтенебезгә бирсен. Самый главный, бүгенге көндә шулай бит. Әни әйтмешли, самый главный. Менә шулай итеп гләйтә иде ул. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз булса, рәхмәт итеп. Демәк, исегезгә төшерәбез, 18 ноябрь көнне кичке сәгать 6-да Милли китапханәдә әлеге китапның презентация кичәсе булачак. Шуңа күрә журналистларны да бирегә чакырып калабыз беләмчә. Һәм, демәк, кызганыч, ләкин бу китаплар бер кайда сатылмый. Мин аны килеп сатып ала аласыз дип әйттерәм, ләкин аларның тиражы бик шикләнгән һәм инде Тагын оныттым, бер генә сүз әйтергә. Оныттым. Шушы инде ковидные последствия. Шушы китапны без чыгарды. Это грантовый. Бу грант. Между прочим, английский тоже грантовый. Программа грант буенча. Без Министерства соцзащиты Эльмира Зарипова
җитәкчесендә, ну вот как бы әйтәсем килә, аларга бик зур рәхмәт. Эльмирага Зариповага и вообще бөтен кабинет министровка, кем безгә булыша. Татарча варианты димәк нинди хисапка чыкты? Русчасын һәм инглизчәсен әйттегез. Ансы әйтәм, ансы үзебезнең Рөстәм Нургалиевич булышты. Менә Аңлашылды. вообще бөтенесе әйтәм бит, беренчедән әйткән сүземне тагын бер мәртәбә әйтәсем килә. Бөтен кабинет министровка, Лейла Фазлеевага, бөтен конгресс татарга, бөтенесенә бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Онытырга магу, бик зур рәхмәт. Хөкүмәтемә, бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Тагын бер сорау. Минем соравым бәлкем Зөлфия ханымга да түгелдер, сезгәдер әйме. Менә Аллага шөкер, әйме Әлфия апаның дәвамчылары аның мирасын саклап тота әле. Әле бит безнең Әлфия ападан тыш менә Илһам абыйны алыйгында әйме. Менә аларның мирасын саклаучылар бармы? Ничек ул? Менә ярый, бу бара, ничек дип әйтим, аның кызы хисабына. Әгәр дә ки мин хәтерлим, аның ничек итеп ишекләр артыннан, ничек дип әйтим, ишекләр ачып йөргәнен хәтерлим. Менә ул үз тырышлыгы белән әнисе хакына, менә моны әнисенең исемен оныттырмас өчен тырыша. Менә башкаларныкын ничек хөкүмәт тарафыннан куелганмы берәр нинди программа? Менә шундый дахи кешеләрне онытмау хаҗәтеннән. Алар әлбәттә теге заманында, битендә СССР заманында бөтен дөньяны шаулатканнар, татар милләтен бөтен җир шарына күрсәткәннәр, ә хәзер кызганычка каршы онытылалар. Менә бүген җыр сәнгате турында гына сөйләшик. Һәм менә уку йортларында Әлфия апаның башкару сәләтен дип әйтик, мен аны теге фәнни телдә Рүзилә ничек аңлатыладыр, менә аны өйрәнүчеләр бармы, яшь җырчыларга аны укыталармы, менә аның башкару үзенчәлеген, халыкчан башкару үзенчәлеген, менә шундый әйберләр караламы, дәүләт дәрәҗәсендә диюе. Җырчыларны күп әзерлибез бит инде. Мәсәлән, әйтик, мәдәният институтында. Рәхмәт сораугыз өчен. Чыннан да бу очракта безнең инде Зөлфия апа үзенең бик күп көчен куйды. Зөлфия апа булмаган очракта да без Әлфия апаны, Илһам абыйны һәм шундый күренекле шәхесләребезне онытырга тиеш түгел, һәм без моны онытмыйбыз. Моның өстендә безнең мәдәният фонды, президентыбыз Азгат Ахметович, мәдәният министрлыгы, бөтен җитәкчеләр дәген безнең шәхесләребезгә хөрмәтләргә тырыша, һәм без үзебездән килгәнне эшләргә тырышабыз һәм эшлибез. Илһам абыйның конкурслары, Илһам абый турында да бик күп, Илһам абыйның сәнгатен мәңгеләштерүдә бик күп эшләр башкарабыз. Инде бу очракта безгә җиңелрәк. Зөлфия апа чыннан да ул безне күбрәк эшләргә һәм күп чаралар үткәрергә һәм тагын бер кат безгә этәргеч биреп, безгә бик зур ярдәмче, бик зур рәхмәт сезгә, Зөлфия апа. Инде без шәхесләребезне барлыйбыз, бик барлыйбыз, тырышабыз. Аларның шулай кайберләренең балалары бар, алар белән берлектә балалар булып та игътибарсызлыклары да бар, аларны да барлыйбыз. Безнең мәдәният фонды инде менә безнең мәдәният фондына быел 30 ел шушы шәхесләрне барлау өстендә, аларның иҗатларын барлау өстендә, кабер ташлары кую, аларның китапларын чыгару һәм башка юнәлешләрдә бик нык эшлибез дип куркмыйча әйтә алам. Без мәдәният министрлыгы белән, президентыбызның указаниясе белән бик күп эшләр эшлибез. Безнең шәхесләребез берсе дә югалмый. Сез күреп торасыз, менә Рәшит Вахаповка әле куйдык без нинди матур сын. Бу очракта безнең хөкүмәтебезнең үзенең планы бар, һәрберсенең юбилейлары каралган. Исән сауларыныкы да бүген инде мәңгелеккә күчкән, бакыйлыкка күчкәннәре дә, һәрберсендә безнең халык, безнең җитәкчеләр бик зур игътибар бирә дип әйтәсем килә. Инде бу уку йортларында аларның башкару тәртибен, башкару юнәлешләрен ничек иттереп өйрәнүләре турында да әйтеп китәсем килә. Мәдәният безнең
Мәдәният институты бу юнәлешкә бик зур игътибар бирә. Анда безнең ректорыбыз Роза Шайхайдаровна, чыннан да менә анда барып, анда аралашсагыз, сез күрәсез, безнең анда Солат Зәкиев, Венера Хатовна, бик күп шундый җырчыларыбыз, алар безнең шушы шәхесләребезне барлауда үзләренең көчләрен куялар. Һәм менә инде бу тагы да зуррак, тагы да күбрәк булсын өчен менә шушы фәнни гамәли конференцияне Әлфия апага багышланган зур дәрәҗәдә үткәрергә телибез. Һәм инде бу тагын бер этәргеч булыр безнең шәхесләребезнең барлауда һәм аларның эшләү рәвешен өйрәнүдә, башкару рәвешен белүдә шулай булыр дип ышанабыз. Бик зур рәхмәт. Бер генә сүз, гафу итегез, бер генә сүз. Бик зур рәхмәт, бик матур әйттегез, дөрес. Менә карагыз, бер генә да. Менә Илһам Шакировка куелган, Аллага шөкер, бик матур куелган түгел, исем бирелгән шундый зур залга. Илһам Шакиров залы. Анда жирак булса да, но хәзер халык аны ярата, ул площадканы дөресен әйткәндә. Илһам Шакиров. Бигрәк популярный, күрәсезме? Әлфия Авзалова исемендәге зал юк. Һәм һәйкәлдә юк, центр города. Әле пакага гына дип ышанам. Була Алла бирса. Дөресен әйткәндә, дөрес әйтә Нурия ханым, мин беләм, что Сарапага эшлиләр, аның турында сүз бара, бөтен нәрсә бара. Беләсезме? Аны бөтенесен безнең бит Аллага шөкер, Татарстан гомер буе булды, бик талантлы шәхесләр күп булды. Шуңа күрә бөтенесенә өлгерергә 100 ел гына түгел, анда күпмедер кирәк. Минемчә, например, дөресен әйткәндә, бик тиз куела хәзер. Элекке вакытта бит беләсезме, кирәк иде мемориаль такта куер өчен не меньше 15 лет. 15 ел үтергә тиеш иде. Шуннан соң гына куялар, рассматривают, карыйлар, куерга, ничек куерга, кайда куерга. Менә шундый законнары бар иде. Ярый, безнең Татарстанда бик тиз эшләнә бөтен әйбер. Шуңа күрә Аллага шөкер, бик зур рәхмәт бөтенегезгә. Аны әйтеп булмый. Ничек әйтим, нельзя обижаться на это. Булыр әле Алла бирсә дип утырсаң, бик яхшы була. Тагын сорау бар? Минем соравым шул иде, исемне мәңгеләштерүнең бер юлы исем бирү. Сез кайсы коллективнымы, оешманымы, ниндидер бинанымы күрәсез? Әлфия апаның исемен йөртергә лаеклы берәр нәрсә күрәсезме? Мин күргән идем, конечно. Хәзер күрмим пакага. Әле пака булыр Алла бирса дип ышанабыз. Алла бирса булыр. Озакка сузылмас дип ышанам. Рәхмәт. Biz de шундый ышаныч белдерәбез, озакка сузылмас дигән. Бик зур рәхмәт. Мондый проектлар дәвамлы булсын, чөнки чыннан да тагын бер кат искәртеп узам, киләсе елга Әлфия апаның 90 еллыгына багышлап бик күп чаралар көтелә. Biz de аларда катнашырбыз дигән өметтә калабыз һәм Әлфия апа сезгә күп уңышлар, чөнки идеяләрегез күп, аларның барысы да тормышка ашсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә.